Энергетик мәдәният сарайы янындагы мәйданда һәр шимбә оештырылган авыл хуҗалыгы ярминкәсенең бу елда соңгысы булды. Биредә иртән-иртүк күңелле мәшәкать ыгы-зыгы иде. Зәйлеләргә күбесенчә авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләре, фермерлар, шәхси хуҗалыклар үз продукцияләрен тәкъдим итте. Халык гадәттә көздән кышка җитәрлек яшелчәне ярминкәдән юнәтә. Вот куры, яйца хорошие, их свежие всегда. Часто ходите? Постоянно, каждую субботу. Корова, телята, Очень лошадь. вкусные у нее, всегда бывает вкусные. Молодец, женщина. Ярминкәләрдә ит, сөт, кош-корт продуктлары, балык, бал, ипи, күмәч эшләнмәләре, яшелчә, җиләк-җимеш тә шактый сатылды. Ярминкәгә иртә чыкканнар кирәкле азык-төлек яшелчәне алырга өлгерде. Сатыласы продукция бәяләре һәм ассортименты район җитәкчелеге контролендә булды. Башкарма комитет җитәкчесенең икътисад буенча орынбасары Розалия Архипова хәбәр итүенчә, 2022 елда барлыгы 33 ярминкә уздырылып, анда 35 миллион сумнан артык продукция сатылган. 14 гыйнвардан янәдән Үзәк мәйданда авыл хуҗалыгы ярминкәсе үз эшен башлаячак.